Барыгызга да хәерле кич. Саба дулкыннары телевидениесе бүген 7 февраль җомга көн чыгарылышын карарга чакыра. Атна информацион программасында соңгы көннәрдә булган яңалык хәбәрләр белән таныштырырбыз. Студияда Гөлназ Гатауллина. Хәзер шуларның кайберләре турында кыскача. Сабада магнит-резонанс томограф эшли башлады. Район халкын бүген нәрсә борчый? Авыл җирлекләрендә традицион җыеннар бара. Әлеге һәм башка хәбәрләр хакында хәзер тулырак сөйләрбез. Районыбызда соңгы көннәрнең зур вакыйгасы ул авыл җирлекләрендә баручы халык җыеннары. Мәгълүм булганча, бу чараларда авыл кешесе белән район җитәкчелеге үзара очрашып сөйләшә, фикер алыша. Башкарылган эшләргә нәтиҗәләр ясала. Тулырак Әлфия Мөбәрәкова хәбәрендә. Гыйнвар ахыры, февраль башы авыл җирлекләрендә халык җыеннары белән истә кала. Һәр җирлектә авыл башлыклары 2019 елда эшләгән эшкә хисап тота. Җыеннарның беренчесе Арташтан башланды. Елдагыча Арташ авыл җирлеге башлыгы Алмаз Әгъләмҗанов еллык хисапка яхшы әзерләнгән. Слайдлар ярдәмендә халыкка аңлаешлы итеп җирлектә эшләгән эшләргә тирән анализ бирде ул. Ут, су, газ чыгымнары, юл төзү, шәхси эшмәкәрлек, үз мәшгульлек булар берсе дә читтә калмады. Тамаша залыннан зурлап сорау бирүче булмады. Быел җыеннарда социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсел Хуҗин, пенсия фонды җитәкчесе Фәрида Якупова, янгыннарны булдырмау һәм профилактика эшләре буенча җитәкче Айнур Галиуллин һәм җирлекләрнең участок инспекторлары катнашты. Көн кадагындагы мәсьәләләрне яктыртып чыгышлар ясадылар. Кибәче җирлегендә булган авыл җыенында да булдык без. Районның иң ерак төбәге булган Улы Кибәче, Кече Кибәче, Төбәк авылы халкы мул, бай, рәхәт тормышта яши. Җирлек башлыгы Айрат Сафин чыгышыннан күренгәнчә, авылларда яшәү елдан-ел яхшыра бара. Авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү, эшмәкәрлек, салым җыю, үз мәшгульлек, мәктәп һәм балалар бакчаларының эшчәнлеге турында докладны тыңлагач, тамаша залыннан сораулар бирү башланды. Хәмидә Рахматуллина сорауларны яудыра гына торды. Аны иң борчыганы безнең урамда электр баганаларына сузылган чыбыкларның шәрә булуы диде ул. Бу куркыныч тудыра дип үзенең соравын ассызыклады. Шулай ук Төбәк авылыннан Алсу Хәнәфиева исә авылга спорт майданчыгы кирәк диде. Җыенда яңгыраган һәр сорау ак кагаз битенә теркәлде. Икшермәдә дә җыенга халык зал тутырып килгән. Хәтта басып торучылар да бар иде. Димәк, мондый җыелышлар кирәк һәм файдалы. Лесхоз авыл мәдәният йортына җыелган халык җирлек башлыгы Азат Гатиятуллинның докладын, районнан килгән җитәкчеләрнең чыгышларын зур игътибар белән тыңладылар. Һәм гомумән алар үзләре мондый халык җыеннарын кирәкле дип саныйлар. Biz bu җыеннарны ел сайын көтеп алабыз инде. Район җитәкчеләре белән дә очрашабыз бит инде. Аларга үзебезнең туган сорауларыбызны җиткерә алабыз. Һәм инде бөтен булган менә еллык эшләгән эшләребезне барлый алабыз, күрә алабыз. Күпме нинди үсешләр булган, нинди эшләр эшләнгән, тагын нинди эшләр эшләнелергә тиеш, нинди эшләр безне әйбәт яшибез. Аллага шөкер, рәхмәт. Барлык эшләгән кешеләргә тагы да инде киләчәктә зурдан-зур уңышлар теләп калабыз инде. Эшләре уң булсын, тормышларыбыз уң булсын, һәр вакытта дагы күк йөзләребез аяз булсын, илебез тыныч булсын. Кичә Шәмәрдәндә булдык. Мәдәният йортына төрле оешма, учреждение, предприятие вәкилләре җыелган. Үзешчән сәнгатьтә катнашучылар аларга өчен бай эчтәлекле концерт әзерләгәннәр. Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Айдар Гәрәев үзенең чыгышын урам этләре белән көрәштән башлап җибәрде. Иң мөһим мәсьәлә булып күтәрелгән урам этләренең язмышы хәзер ил күләмендә хәл ителә. Аларны атарга ярамый. Закон шулай куша. Этләрне бары тик җыеп алып, махсус алар яши торган приютларга илтергә, ветеринария табибларына күрсәтергә кирәк. Алга таба һәр урам этенең үз паспорты булачак. Авыл җирлеге башлыгы үзенең чыгышында үзара салым акчаларының нинди эш максатларга тотылуы, үз мәшгульлек белән шөгыльләнүчеләрнең күбәя баруы, менә эшмәкәрлек белән шөгыльләнүчеләрнең 2018 ел белән чагыштырганда азаюын ассызыклады. Шәмәрдән авылындагы референдумда барлык халыкның 51,54% катнашкан. Анда катнашучыларга зур рәхмәт. Әмма референдумда катнашмаган кешеләрдә үзара салым акчаларын түләргә ризалыкларын белдерделәр. Мин сезгә бүген трибунадан басып зур рәхмәтемне әйтәм, диде Айдар Наилевич.
Авылны төзекләндерүгә күп акчалар тотыла. Юллар, тротуарлар салына, юл билгеләре урнаштырыла. Балалар бакчаларына, күп катлы йортларга ремонт эшләре бара. Наш двор, безнең ишек алды милли проекты буенча, күп катлы йортлар арасындагы 5 ишек алдына ремонт эшләре башлаячаклар. Җыенда район җитәкчелегенә дә зур рәхмәтләр җиткерелде. Авылның нәкъ үзәгенә кадәр асфальт юл салдырганыгыз өчен зур рәхмәт диелгән хат килде. Алга таба да Мишәмбашлылар Совет һәм башка урамнарга да юл салдыруны сорадылар. Дөрес, берничә сәгать эчендә узган халык җыеннарында ел буе эшләгән зур хезмәткә киң тукталып булмый торгандыр ул. Әмма шунысы бәхәссез, мондый җыеннар авыл кешесен район җитәкчеләре белән якынайта, фикерен әйтү өчен мөмкинлекләр тудыра һәм күңелендә тоткан сорауларга җавап алып була. Авылларда булган җыеннарда Саба муниципаль район башлыгы Рәис Нургалиевич Минниханов катнашты. Һәр яңгыраган сорауга җаваплар биреп, алга таба исәнлек саулык белән яшәп, бер-беребезгә ихтирам һәм хөрмәт белән карап яшәсәк иде диде ул. Җыеннар ахырына якынлашты. Аның соңгысы Саба шәһәр җирлегендә булачак. Кеше өчен иң кирәклесе сәламәтлек. Заман белән бергә сәламәтлек саклау тармагы да көннән-көн үсә, алга бара. Район үзәк хастаханәсендә Барсмед Республика федераль диагностика үзәгенең өстәмә филиалын ачу Саба районы өчен зур яңалык булды. Чарада хәбәрчебез Гөлшат Галиәкбәрова катнашты. Барсмед Европа стандарты буенча тупланган 7-нче ире филиал. Саба районында ачылган филиал Siemens магнит-резонанс томографы белән җиһазландырылган. Ул кеше организмының төрле органнарын һәм системаларын, аларның патологиясын югары төгәллек белән ачыкларга мөмкинлек бирә. Нормативлар буенча 100 мең кешегә бер томограф туры килергә тиеш. 2014 елда эшли башлаган Барсмедның филиаллары Казан, Зәй, Яшелүзән, Бөгелмәдә бар. Саба районында да ачылу халык сәламәтлеген кайгыртуда бер адым. На сегодняшний день магнитно-резонансная томография является самым безопасным методом исследования, который позволяет выявить патологии на ранней стадии. То есть среди методов лучевой диагностики есть рентгенология, есть рентгенская компьютерная томография, есть магнитно-резонансная томография. И магнитно-резонансная томография, она базируется на основе магнитного поля, и это безопасный метод исследования. Можно смотреть как детей, так и взрослых, даже беременных после первого триместра. Мында шундай бар технология, онкоскрининг деп атала технология. Мәсәлән, кешене без МРТ-га урнаштыргач, без аның бөтен тәнен бер снимогында кара алачак. Башта ул бара баш мие, аннарсын аның үпкәләре бара, аннарсын бөерләре, ашказан бизе һәм аскат төшә органнарын, мәсәлән, җинси органнарны карыйбыз һәм ул безгә әйтә, нинди патология, кая ул. Әгәр дә без ниндидер патологияны шешәлмәсәк МРТ буенча, без аны башка методларга җибәрәбез. Чөнки МРТ методы ул башка методлар белән төгәл яхшы кушыла. Мәсәлән, эндоскопический метод, рентгенологический метод, аннарсын анализлар, лаборатория кан бирү. То есть комплексе кешегә карарга кирәк. Барсмед Республика федераль диагностика үзәгенең Сабадагы өстәмә филиалын ачу тантанасында Саба районы башлыгы Рәис Минниханов, Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры урынбасары Илдар Фатыйхов һәм башкалар катнашты. Бу Саба һәм якын-тирә районнарда яшәүчеләргә МРТ хезмәтләрен, невролог, эндокринолог, травматолог кебек белгечләрдән оператив консультация алырга мөмкинлек бирәчәк ди үзәкнең баш табибы Айнур Әхәтов. Монда бит МРТ гына түгел. Монда оператив рәвештә кешеләр консультацияны да алачаклар. Невролог, травматолог, эндокринолог. Һәм бөтен снимокларны Казан табиблары сүрәтләшәк. Алар снимоклар дистанцион аша Казанга биреләчәк. Аннары тантанада катнашучыларга томограф белән, аның ничек эшләве белән танышырга да мөмкинлек бирелде. Томографта тикшерү онкологик авыруларны да башлангыч чорында күреп алырга ярдәм итәчәк. Биредә хезмәт түләүле булса да, мәҗбүри медицина иминиятләштерү программасы нигезендә дәүләт шәхси партнерлык кысаларында түләүсез тикшерү үтәргә дә мөмкин булачак. Томографияның тагын бер уңайлы ягы ул куркынычсыз, ягъни нурланыш тәэсире юк дәрәҗәсендә. Шулай ук кеше яшьтәгеләрне тикшерткәндә бала курыкмасын өчен аппарат аша әнисе белән бергә күренергә мөмкин булачак. Ачылган көнне үк үзәк беренче пациентларны кабул итте. Гыйнварның соңгы көнендә Сатыш авылы мәдәният йортында Татарстан Республикасы Саба муниципаль районы советы каршындагы яшьләр парламентының беренче утырышы узды. Аның эшчәнлеге турында Раилә Галләвина материалында.
Районыбызда яшьләр парламенты узган ел оешкан яңалыкларның чираттагысы. Ул хәзер үзебезнең үсеп килүче яңа буын белән турыдан-туры һәм тыгыз элемтәдә эшләүче бик тә мөһим орган. Аның җитәкчесе итеп Айнур Хәлиев сайланды. Ул шул ук вакытта Татарстан Республикасы Дәүләт Советы каршындагы яшьләр парламенты әгъзасы да булып тора. Бүгенге тәүге утырышта 9 авыл җирлегеннән 13 әгъза катнашты. Алар каршына 4 мәсьәлә куелды. Булар яшьләр парламенты рәисе урынбасарларын, җаваплы сәркатипны сайлау, комиссияләр төзү һәм аларның рәисләрен, әгъзалар составын булдыру. Бүген шушы әлеге чарадан соң, әлеге утырыштан соң безнең шушы үзебезнең Саба районы яшьләр өчен без биючеләр өчен, ягъни мәктәп укучылары, авыл яшьләре өчен без бию буенча мастер-класс формасында оештырабыз чара. Һәм без барлык яшьләрне көтеп калабыз бүген. Һәм инде шушы сәгать ярым барачак әлеге безнең мастер-класс һәм шушы мастер-класс дәвамында безнең яшьләр җыелып, шул вакыт аралыгында бергә аралашып, күңелләшеп һәм инде үзләренең фикерләрен безгә җиткереп кайтып китәрләр дип уйлыйм. Беренче утырыш нәтиҗәләре буенча яшьләр белән эшләүче 5 комиссия төзелде. Алар мәгариф, мәдәният, авыл хуҗалыгы, техник үсеш, спорт һәм туризм комиссияләре. Аларның рәисләре дә бүген сайланды. Антон Никифоров Сабаның сәләтле балалар мәктәбендә директор урынбасары булу белән бер рәттән хәзер район яшьләр парламентында мәгариф комиссиясе рәисе дә булып санала. Как руководитель комиссии по образованию молодежного парламента, я вижу деятельность своей комиссии в создании условий для реализации идей молодежи в образовании, также для привлечения сторонних организаций в создании именно развития молодежи Сабинского района. Һәр комиссия каршында хәзер әгъзалар составы да билгеле. Алар бүген үк үзләренә бурычлар куйдылар. Шуларны тормышка ашыру буенча район яшьләре белән бергәләп эшләячәкләр. Саба телевидениесе өчен Райла Галявина, Разил Нигъматов. Саба районы актив хатын-кызларын берләштерүче хәят клубы район җитәкчелеге ярдәме белән Уйла дип исемләнгән яңа интеллектуаль уенын тәкъдим итте. Гаиләләр арасында оештырылган бәйгене Гөлназ Вахитова күзәтте. Гаиләләр арасында зирәклектә көч сынашу безнең район өчен яңалык. Чарага җәмгыятьтә актив тормыш алып баручылар җыелган. Биредә каршы алудан башлап бар да үзенчәлекле. Парларның кулларына ярты әстерхан чикләвеге беркетелгән беләзек бәйләнә. 2 кисәктән бер чикләвек хасыл булган күк, 2 гашыктан бер гаилә хасыл була. Әстерхан чикләвеге зиһен символы ди оештыручылар. Киләчәк тормышның формалашуында гаилә мөһим роль уйный. Шуның эчендә без анда күркәм йолалар булдырырга тиеш. Гаилә кыйммәтләре нинди була? Бу сорауга катнашучыларның җавабы әзер. Минемчә, гаилә кыйммәте ул иң беренче ирне иретү, хатын-кыз ягыннан, ират ягыннан ул хатынны бик нык хөрмәт итү. Безнең Коръән китабында да язылган, ул сүз хатынын хөрмәт иткән ират, ул Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтенә ия буласы кеше. Бер-береңне хөрмәт итү дип саныйм. Бер-береңә таяныч булып тору, бер-береңне поддерживать итеп тору, матур итеп, тигез гаиләдә балаларга дөрес итеп тәрбия бирү, аларны хөрмәт итәргә өйрәтү, аларны ничек итеп тәрбия бирәсең, алар үзләре безгә дә шундый отношение күрсәтерләр дип уйлыйбыз инде. Сезнең гаиләдә күбрәк кем юл куя? Мин юл куям. Менә шулай итәбез инде, бер-беребезгә икебез дә тигез итеп юл куярга тырышабыз. 4 командада 12 пар катнаша. Уенның девизы уй, максат, нәтиҗә. Уен сугыш елларында язгы кардан ялан аяк мәктәпкә укырга йөрүче малай турындагы сораудан башланып китте. Җавапны раслау өчен бу малай уенчылар алдына үзе чыкты. Ул Фатих Фатхрахманов, сугышчы баласы. Ул инде хәзер картайган, 82 яшендә. Үзенең авыр заманда үткән бала чагы турында сөйләгәндә залда авыр тынлык урнашты.
беркем дә битараф калмады. Хәтта ирләр дә күз яшьләрен яшерә алмадылар. Уенның кадагы серле сандык булды. Анда сорауга җавап яшеренгән иде. Булганчык елларда сандыкка салып зиратта нинди кыйммәтле әйберләр күмгәннәр дигән сорауга җавап табу җиңелләрдән булмады. Тик команда вәкилләре күп төрле фикерләре арасыннан дөрес җавапны сайлап ала алдылар. Серле сандык эчендә Коръән китабы яшеренгән. Беренче уенда шушы изге китапка түрдә урын бирү оештыручылар өчен бик мөһим иде. Эшне бисмилла әйтеп башлау, әхлак, тәрбия, агарту эшләрендә Коръән сүзләренә таяну милләтебезнең күркәм гадәте санала. Дини гаиләләр арасыннан Улыяз авылыннан Гөлфия һәм Райнур Әхмәтовлар да аерылып торды. Диннең йөзе инде, аңа карап, безгә карап, кешеләр динне күрәләр. Мәсәлән, әйтим инде, без инде күркәм булырга тиеш, тыныч, сабыр, сүздә үлчәмле булырга тиеш. Хатын-кыз инде аның гаиләдә роле бик зур дип уйлыйм. Чөнки ул балаларын да ирен дә каршы алучы, шул инең өйдә җыючы бит инде ул, шул ушак янына җыелган шикелле, ул үз гаиләсен үз янына җыя. Ул һәрвакыт елмаеп торырга тиеш, балаларга да үрнәк булып торырга тиеш, чөнки кыз бала икән ул әнисеннән үрнәк ала, ир-ат шулай ук. Хатын-кызны хөрмәт итүне әнисеннән күрә бит инде. Шулай булгач, ул бик зур роль дип уйлыйм мин. Һәм Сезнең балалар бар, 4. Булысыннан ничә? 10 яшь, Кичкенәсенә. кичкенәсенә яшь тә 9 ай. Тагын да бала алып кайтырга уйлыйсыз? Алла бирсә, Аллаһ Тәгалә язган булса, апатасы килә. Кулланмалар, катнашучылар утырган өстәл барысы да креативлык белән эшләнгән. Сорауларның күбесе дөнья күләмендә танылган галим, дин һәм җәмәгать эшлеклесе Ризаэттин Фәхретдиннең бай мирасына нигезләнеп әзерләнгән иде. Чөнки аның хезмәтләренең күп өлеше балаларны тәрбияле, гыйлемле итеп үстерүгә юнәлдерелгән. Уенны йомгаклап, бәйгене оештыручы Хаят актив хатын-кызлар клубы чараны оештыруда ярдәм күрсәткән җаваплы кешеләргә зур рәхмәтләрен белдерде. Катнашучыларга истәлекле бүләкләр, китаплар һәм агачтан сувенирлар тапшырылды. Киләчәктә уйла уенының тагын 3 этабы һәм финал көтә. Районыбызда чаңгы спортын аеруча үз итәләр һәм аның ярышлары да даими һәм төрле дәрәҗәдәгеләре үтеп тора. 1 февраль көнне Саба чаңгы трассасында шуларның чираттагысы Реса Гарантия иминiyet компаниясе тарафыннан оештырылды. 1 республика күләм чаңгы ярышы Реса Гарантия иминiyet компаниясының барлык филиалларында эшләүче спорт сөюче хезмәткәрләрен җыйды. Всех вас благодарю за то, что вы эту идею поддержали. Огромное спасибо и спасибо организаторам и тем, кто предоставил нам такие замечательные условия. Условия действительно замечательные. Вперед к победе, к призам! Ярышларның төп инициаторы компанияның Саба агентлыгы директоры Руслан Даминов. Нәкъ менә ул үзенең хезмәттәшләренә күңелле ял белән бер рәттән сәламәт яшәү рәвешендә бүләк итүне максат итә. Очень рад, безумно рад поприветствовать вас на своей родной земле в Сабинском районе. Всем удачи, всем получить максимального драйва, адреналина. Давайте, алга. Все готовы? Ярышларда хатын-кызлар һәм ир-атлар яшь үзенчәлекләренә бүленмичә стартка кузгалды. Бирелгән дистанция хатын-кызлар өчен 2 чакрым, ир-атларга 4 чакрым тәшкил итте. Көн аеруча яхшы иде. Дистанция дәвамында булган каршылыкларны да бернинди авырлыксыз җиңеп үттеләр. Ярышларның төп максаты исә спорт төрен популярлаштыру, төрле филиалларда эшләүче бер компания хезмәткәрләрен берләштерү, дуслык җепләре урнаштыру иде. Реса Гарантия универсаль иминiyet компаниясе Татарстанда 1991 елдан эшли. Саба районында үз эшчәнлеген 2 ел элек башлап җибәрә һәм халык арасында ышаныч урнаштыра. Компания хезмәткәрләре халык белән турыдан-туры эшләүчеләр буларак бик позитив һәм яхшы күңелле. Бергә җыелып спорт бәйрәмендә күңел ачу аларның кәефен тагы да күтәрде. Үзара очрашып ял итү генә булса да ярышның җиңүчеләрен дә билгеләделәр. Шулай итеп хатын-кызлар арасында 3нче урынны Әтнәдән Гөлсинә Зиннатуллина, 2нче урынны шулай ук Әтнәдән Рамиля Камалова һәм 1нче урынны Саба филиалыннан Миләүшә Сираҗиева яулады.
Иратлар арасында 3-нче баскычка Балык бистәсеннән Азат Фатыйхов, 2-нчегә Казан шәһәреннән Ратмир Хәмидуллин һәм 1-нче баскычка Сабадан Руслан Дәминов урнашты. Ярышларның иң яшь яңгычысы булып Сабадан 8 яшьлек Самир Дәминов Реса өмәте, иң өлкән катнашучы Казан шәһәреннән 69 яшьлек Татьяна Качалина Реса остасы булып танылды. Җиңүчеләргә истәлекле һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Районыбыз көрәшчеләре шушы көннәрдә Тимершык авылында Идүс Сафин истәлегенә үткән татарча көрәш бәйгесендә көч сынаштылар. Идүс Сафин истәлегенә көрәш бәйгесе традицион юнәлеш алды һәм ул быел 5-нче тапкыр уздырылды. Бәйгенең тантаналы ачылышында Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ире Гарипов, авыл җирлеге башлыгы Айдар Хаҗиев, турнирның төп иганәчесе Дамир Исмагыйлов катнашты. Гомумән, яшьли вафат булган көрәшченең туганнары, аны хөрмәт итеп авылдашлары да, дуслары да, сыйныфташлары да килгән иде. Яшьли бу якты дөньядан киткән көрәшчене 1 минут тынлык белән дә искә алдылар. Соңгы берничә елда турнир көрәш һәм җыр бәйгесе форматында үтә. 5-нче традицион татарча көрәш бәйгесендә Саба, Балтач, Әтнә һәм Теләче районыннан килгән 50-дән артык көрәшче бил алышты. Алар 60, 70, 80, 90, 100 һәм оннан югары авырлыкта келәм тоттылар. Идүс Сафин исеме тимершыклылар өчен бик кадерле. Спортны, бигрәк тә көрәшне үз итә ул. Эштән бушаган араларында көрәш белән шөгыльләнә. Елда уздырылучы милли бәйрәмебез Сабан туйларында күп тапкырлар батыр кала. Гомумән, аралашучан тыйнак кеше була көрәшче. Инде көрәш нәтиҗәләренә килсәк, әлеге турнирда җиңүчеләр булып үз үлчәүләрендә Тимершыктан Ленур Биктимиров, Мамадыштан Илназ Димиев, Мамадыштан Илнур Кәримуллин, Алыяз авылыннан Ильяс Хуҗиәхмәтов, Югары Симеттән Дилүс һәм Данис Закировлар танылды. Призлы урын алучыларга медаль, грамота һәм бүләкләр тапшырылды. Бу атна китергән яңалыклар менә шулар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Алда файдалы мәгълүмат белән танышырсыз. Аннан соң җырлы бүләк тапшыруын карарга дәшәбез. Мин һәм атна информацион программасын әзерләүчеләр сезнең белән саулашабыз. Яңа атна яңа уңышлар китерсен, йортларыгызда тынычлык һәм бәхет булсын. Исән сау булыгыз.